Хайырлы көн, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, караучыларыбыз. Бүген безнең студиябызда кунак бар. Кунагыбыз эшмәкәр, берничә предприятиенең хуҗасы, бик күп уйлап тапкан әйберләре белән шаккатырган шәхес, эшмәкәр. Әгерҗе районында туып үскән, күпмедер гомерен Удмуртияның Ижау каласында уздырган, бүген инде Казанда төпләнеп яшәүче милләттәшебез Динар Захит улы Минәхмәтов. Хайырлы көн, Динар әфәнде. Хайырлы көн. Динар, менә сине студияга чакыруым юкка гына түгел. Күпләр менә бу заманда ничектер үзен таба алмый кебек, телефонга бер килеп утыралар да, нәрсәдер эзлибез кебек, карыйбыз кебек, вакыт уза да китә, гомер бара. Син менә кичкенәдән ничектер эшмәкәрлек белән мавыга башлагансың. Беренче акчаңны ничә яшендә эшләдең? Мен сезгә булай әйтәләм. Иң беренче акчаны минем апа диемсең инде, әтинең сеңдекәше булай инде. Безнең әбинең өендә бәрәңгене күтәртергә кушты инде башы. Шуннан 100 сум акча бирде. Шуннан үземә беренчедән рация алып, шуннан ничектер кызыксыну уянды диемсең акча эшләүгә. Аннан соң инде безнең китте уку вакытында компьютерлар киләү. Аннан соң дальше телефоннар ясап сату, скупать адрем, аннан соң сата адрем. Аннан соң күбрәге китте инде ул машина алып сату. Ул бик кызык история булды инде. Ничектер үземдә ышаныч артты диемсең. Безнең авылдан егетләр бәрдергәннәр машинасын. Ул 2107 семерка инде. Аны саталар 25 меңгә, без сөйләштек 22 меңгә инде. Мин әниләргә килдем дә инде. Бу 2нче курс булды микән, ул 4 булды микән студент. Мәктәп әниләр миңа суда алып биризә 40 мең акча кирәк дип. Ну студент әле 20 яшьмен инде. Шану булмагандыр бит инде, скорее всего. Башта отказ айттылар. Һәм минем бит инде акча шесть кирәк. Ничектер әтине убеждать итеп, аны әнине убеждать итеп алдылар булар миңа суда. Мин теге машина сатып алдым. Аннан соң килә бер Америкадан бер мужик кайткан иде күрше авылга, пенсияга чыккач, автосервиста эшләгән. Шул миңа ясап бирде, ишек алдында гына ул машинаны инде 43 мең, по-моему, минем китте ул нигә машинага. И сатыра куйдым инде. Сатылмай. Буялган бит инде теге. Кеше килә, ул матовый төсе. И ничектер жүрүп кайтам дигәндә, чыгып бара дим, капкалар жабылды, тырматтым ике ягына ул машина. Шәһәргә барып, антицарапин дигән мазь алдым, сүртеп чистартырга. Сүртәм, жалтырый башлады бөтен кузовны әйләнеп чыктым, жалтыратып. 1-2 көн эчендә сатып җибәрдем теге машина 80 меңгә. Менә шуннан минем ничектер әтиянең дә ничектер ышаныч артты димсең, акча эшләп белгәнгә, алганга, и минем дә үземдә ниндер уверенность артты димсең. Аннан соң мин Nissan алдым, иномарка инде ул, по-моему, правый руки инде ул, иске генә. Япониядән кайткан? Да, Япониядән кайткан, ул беренче иномарка явылда. Аннан соң дальше эшли башладым инде риэлтор булып, 5нче курста укыганда. Ул тоже случайно килеп чыкты инде ул эш. Анда әбиләр өйне сатырга уйлыйдыр. Әбинең авылда әбиләр исән түгел иде инде. Минем туганнар сатырга уйлыйдыр. Мәйтәмәтегез мин сатып бирәм үзем, дидем инде. Хакны мәйтәмәтегез үгез, ничаклыгы артыграк сатам, монсы миңа 80 мең диделәр. Мин 120 меңгә сатып җибәрдем, по-моему. И шуннан киреп китте риэлторлар. Алар 80 меңне 7 кеше бүлделәр. Мин үземә получается 40 мең шам. Әзрәк ашлар да килгәндер инде, бәлки. Бәлки миңа чулмады, конечно. Син бит үзен эшләгән, хезмәт хакын алгансың. Эшләп киттем инде риэлтор булып. Ничә ел эшләдең? 2002 ел тирәсе эшләдем, получается. 2 ел тирәсе. Аннан соң үземнең строительный компания ачтым и һәм агентство недвижимости. Менә син бит техник белем алган. Ничек төзүчелек компаниясы җибәрдең, төзү компаниясы син. Нәрсәсе белән бу бәйле, нәрсә белән бәйле? Моның бер сире бармы? Моның тоже бер историясы диемсең бар. Шул риэлтор булып эшли башлагачтан минем бер клиентлар үй заказ итәргә уйладылар инде, строительный компанияны. И мине сорадылар, мин җөреп чыгарга. Строительный компания карап чыгарга кемдән инде предложениеләр бар икән. Мин җөреп чыктым. И күргәнчә дигәндә аларда сервис юк иде. Берсендә дә. Мин бу клиентларга әйтәм, давай лучше зәбҗүрмәс, үзебез әйтәм, җиткереп чыгабыз хәзер. Әйтәм, кешеләр алабыз, кирәкле кешеләр. Шуларга җиткереп чыктык. И шуннан эшләп китте инде ул как строительный компания. Бу ничәнче ел иде? 2008 ел. 2008, хәзер бу вакытка инде 14 ел вакыт узып китеп бара, шулай бит? Миңа 23 яшь иде бу компания җибәргәндә. Апа.
Менә хәзер бүгенге көндә компанияның турында сөйләле, нәрсәләр эшлисез, кайларда эшлисез сез? Хәзерге көндә компания без в основном частный йорттар дейміз, җиткерәбез, коттеджлар. Җиткерәбез поселоклар белән, җиткерәбез клиентларга инде сатып алып, квартираларны сатып алып, алар яшәп торалар анда җиткергәнче. Бүгенге көндә 120дән артык йорт җиткерелә елга. Елга? Елга. Бу кай җирләрдә? Бу менә Ижау шәһәрендә. Күбесенче объем почти 100 Ижау шәһәрендә. Казанда без җиткереп сатып бетердек инде, хәзер пока әлегә җиткермибез, но в дальнейшем планируем. Шалыда менә хәзер җиткерелә 26 йорт, Мәскәүдә җиткерелә тагын. Анда хәзерге көндә 7 йорт. Динар, менә минем хәзер мин квартирада яшим ди. Мин квартирамны Казанда, мәсәлән, квартирамны сатып, йортта яшисем килә. Сиңа мөрәҗәгать итсәм буламы? Менә шул 12нче елда бу программаны уйлаганда шул идеяның причинасы. Мин аңлайдыр идем, что кешедә акча юк, прямо наличный күп кеше бит инде в основном. Без әйтәбез инде заводчанин дип. Ул для заводчанина квартира дом кирәк иде. Вот, акчасы юк, но квартиралар күбесендә бар. Возможно, даже берничә. Шуңа кеше квартираны сатып, в основном бу заводчанин дип сөйләйбез инде. Ул курканың банк жанр дип, банк жабылыр дип, потому что вкладта торса, строительная компания жуалыр дип, анда алдаларлар дип, некачественная постройка, әле анда регистрация тагын кирәк, каялар регистрировать кирәк, киемнәрне каялар куярга кирәк, яшәргә дә кирәк. Менә шундый страх. Шуның өчен курку да. Шуның өчен миңа иң төп задача, в общем, шул курку белән эшләү иде. Шуңа мин уйлап чыгадым, менә бу квартираны сатып алып, алар анда яшиләр. Менә сезнең квартирагыз бар икән, к примеру. Без сездән сатып алабыз, по рыночной стоимости. Сезгә акчасын бирәбез, и һәм сез шул квартирада торасыз, өйне җиткереп беткәнче. Акча сезнең счетта тора. Акчаны бирәсез поэтапно. Башта фундамент, коробка, кровля и так далее, чтобы сез лишний раз кайгырмаска, потому что здоровье очень важно. Безнең өчен, безнең клиентлар өчен тоже. Аннан соң җиткереп киткәч, ул регистрация ителә, документлар алгачтан сез квартирадан күчәсез, бөтен әйберләрегез белән димесең, без квартираны сатам инде минем. Сатып җибәрәбез инде. Менә Казанда кайсы җирләрдә эшләдегез? Кайсы территорияларда? Без сатырга җиткердек безнең Бима авылында димесең, Бима, Зимняя Горка и Новотроицк, по-моему, это Лаишевский район басып. Менә хәзер компанияны жаңа направление җибәрәбез, и вроде направление ачып җибәрмәдек әле, нидер слухлар йөри бит инде. Вот, шуңа 31 декабрьдә беренче договор уже подписали. Ансы безнең высокий города булачак инде. Ансы бер программа уйладык. Баштан мошеннический дип уйладылар, кайберләрнең аңлатмасы бар, ни өчен шулай икән. Вот, кеше выбирает участок. Түлей 150 мең акча всего лишь задаток. Проект выбирает. Без участок үзебез сатып алабыз за свои деньги, строим и продаем. Клиент оплачивает только 150 изначально, аннан соң түлей җиткереп беткәчтән генә. Шулай. Да. Моның объяснениесе бар. 150 мең күп түгел бит инде. Условно, мин елга җиткерәм 100 үй сатырга. Миңа ул 100 үйгә реклама кирәк, сатып җибәрү өчен чаклы клиент беләшергә кирәк шулай бит. Безнең статистика буенча, менә бу 100 клиент алдан булса уже җиткерә башлагачтан, безгә чигенрәк. Статистика буенча 10% гына ала алмый инде. Анда ипотека бирмиләр, тагын какие-то причины инде. Шуңа мин 92 уже покупатель бар, җиткерә башлаганча. Миңа сатырга кирәк рекламага вложить кирәк димсең, 10% кына. Шуңа бу тоже интересная программа. И аны күп кешегә кооператив башлады, бездән тоже строительный компаниялар. Ну, кызык. Динар, менә син бит әле бу строитель төзү юнәлеше синең бер юнәлешең. Синең бит әле яраткан хоббиң да бар. Менә эшмәкәрнең хоббига ничек вакыты каланың? Каламы синең вакытың? Син тәүлегедә ничә сәгать эшлисең? Менә мин сезгә шулай дип әйтәм, кемдер ничек жал итә бит инде, ул бит эштән ничектер жал да итәргә кирәк, башына ничектер икенче направление җибәрә кирәк. Кемдер ишә димесең, пиво мазарында, шулай бит выходнойларда, кемдер анда бер җиргә китәм, анда төрле кем ничек жал итә. Минем өчен бу хобби ул башка ял. Да, анда баш шатып утыра кирәк барыбер. Шул паяльниклар белән, ничектер, проводлар белән да утыра кирәк. Но ул минем өчен ничек икенче направление и баш жал итә, миңа ничектер рәхәт аның өчен. Мин битне сизмәйм да ничек вакыт узганында. Нәрсә эшлисең син?
электроника белән могу менә хәзер веломобильнең үзем ясап чыктым инде веломобиль велоколесо. Ул любой велосипедка куела и җөрәчәк инде. Допустим, анда аккумуляторларны үзем сваривать кирәк инде, бөтен проводларны чыгарып, микросхемаларны поитергә кирәк. Телефон белән связь итәргә, Bluetooth и так далее, механический анда связьлар, шулар, квадрокоптерлар, 3D принтер белән, шундый, ну, в общем, электроника. Бу минем бәләкәйдән увлечение электроника. Мин литератураны укырга яратмый идем, мәктәптә на самом деле. Вот, электроника менә шундый зур китаплар укый идем. Менә бу веломобиль дип әйттем бит син, әйбәт, тәгәрмәчерсез велосипедка тәгәрмәчерсез дә инде. Менә аны сөйләле, ул менә мин аны каян ала алам, мәсәлән, аңа син патентың бармы инде? Ничек җөрисең? Аны бит урлап китергә дә мөмкиннәр, мәсәлән, калдырып китсәң. Менә хәзерге көндә иң беренчесен без җибәрәчәкбез бу велоколесо, мотор колесо инде со встроенным аккумулятором. Бу любой универсальный тәгәрмәч, любой велосипедка рамына эләктерелә на быстрой съеме. Вот, и җөрәчәк инде ул 50 км/час, расстояние где-то 30-40 км җитәчәк бер заряд. Минем өчен менә хәзер бер нәрсә әйтеп китәм инде, ул важный нәрсә. Бизнеста любой направление, да, минем өчен важно, чтобы минем ясаган әйбер отличался от других. Потому что если он не отличается от других, значит, ул ничектер Кабатлау гына була. Экономика дигәндә акча что менә шулай гына барачак, то пойдем, то спад. Миңа кирәк эшкә менергә. Шуңа любой бизнес направление, ул хобби тоже бизнеска күчәрә тиеш. Шуңа ул ничектер отличаться итәргә тиеш, и ул должен решать боли клиентов. На, допустим, электровелосипед. Ни өчен ул распространенный түгел хәзерге көндә? Беренчедән, чөнки эшкә барасың, аны офиска кирип булмый, торговый центрга или кертмәйләр бит аны белән шулай бит. Калдырырга тоже куркыныч, монда велосипедкә дә урлыйлар әле электр куйсаң да. Вот, шуңа ясарга, ну, целинне. Нидер тәгәрмәч со встроенным колесом, нәрсәгә аны апкерергә офиска. В общем, он отцепляется, ручкасына тутып, тартып, аны даже күтәрә кирәк, потому что килограмм где-то 18 килограмм. Авыр ул да. Шуңа аны тартып кына кирәк, как чемоданчик. Үзе керә, җиреп керә, и стойка белән как зонтик. Бер угылга куеп, на зарядкага куярга була. Хәзер патент буенча изучаем, скорее всего, патент алачакбыз башта, аннан уже на производство пустим. Хәзер дизайнер дальше прототип ясалган уже, без аны җырып карадык. Бөтен бер устроил, по плану все, деймсең. И хәзер дизайнер дальше ясап бетерә, дорабатывает технические моменты. Анда безнең центр тяжести чуть-чуть смещать кирәк. Шулар белән эшләй и срогы бойда бир издавательгә тиеш эшне безгә. Дальше производство. Динар, тагын шундай сорагым, син бит әле роботларда уйлап тапкансың, роботны уйлап табылган, ләкин син үзеңгә кирәкле юнәлештә уйлап тапкансың, менә шул роботларын турында да сөйләле. Бу кичкәдән шул электроника белән кызыксынгач бит инде кичкәдән ничектер ясайсы киләдер человекоподобный бренди робот. Потому что хәзер көндә булган роботлар на торговый центр нидер, алар нидер, ну без әйтәбез холодильник, сонда коробка. Кешенең доверие беренчедән туа үзенә ошаган булса. Вот. Шуга бу бер мечта инде. Икенчесе хәзер безнең реклама кыйбат. И кешегә ничектер удивлять кирәк, потому что информационный поле, анда телефонда күп информация кешегә керә, ул аны просто не воспринимает. Шуңа исәп идене кешенең ничектер вниманиесен отвлекайтып, чтобы ул запомнил название компании. Вот, монсы икенче задача шул иде. Шуңа менә бу ике причина буенча ясап чыктык инде без аны. Менә күрдеңме син аның файдасын? Без аны Казанда күчкәчтән заморозили. Без аны торговляга җибәрмәдек до конца. Чөнки анда күп эшне иде, бөтен команда ижуда калды.
Шуңа заморозили, хәзер без аны размораживать итәбез. Әкәлләр. Эффектын, конечно, күрдек инде аны. Ага. Потому что информационный шум, менә бу газеталар, анда бөтенсе интерес бит инде. Бөтенсе язып чыкты, Ижау, Казан, и так далее. Конечно, плюслары бар. Ну и акчасы да әс кирмәде инде анда. Әс түгел. Динар, менә нишләп син Ижауны калдырып Казанга күчтең? Сәбәбе? Монда берничә причина. Беренчесе, иң төбе диемез инде. Минем балалар татар булырга тиеш бит инде беренчедән. Алар үзләренең телен белергә тиеш. Безнең мәктәпләрдә татар мәктәбе бар, но безгә шомайдыр. Аша мәктәпләрдә анда удмуртский тел өйрәнәләр бит инде. И алар диктор уялар и татарча сөйләшергә. Без әйтәбез, отмечать. Алар аңлайлар бит инде. Казан күчкәч уялмый башладылар диемез. Үзләренең телен белергә. Икенчедән нидер более развитый шәһәрдә инде диемез. Biz аларга карыйбыз инде. Будущего дигәндәй. Шул үсәргә аларга нидер направление, дөрес направление белән китсеннәр өчен. Үзебезгә кирәк иде минем без күчкәндә Ижаудан самолетлар, иске генә самолетлар Мәскәүгә генә чыгалар иде. Хәзер ул уча башладар, Боинглар, элек очмыйлар иде. Миңа аларда очырга даже курка идем. Миңа бизнесны үстерә кирәк Россия буенча. Миңа кирәк иде шәһәр, чтобы бизнесны үстергә башка җиргә без проблем диемсең. Менә пример гына, менә сездән соң хәзер китәм Мәскәүгә самолет белән. Якыннара аэропортка тиз. Шуңа бөтенсен уйлагачтан Казан иң якыны килеп чыкты инде диемсең. Динар, ничә балаң бар? Балаң исемнәрен дә әйтеп китәләр. Безнең 3 бала. Олысы безнең Раяз, кыз хәбәренче класска керде менә Риана һәм кичкенәсе Рамин. Ана 5 яшьтә. Субханалла. Татар булып үссеннәр, татар телен белсеннәр инде. Бүтән теләк шул хәзер. Тагын шундый сорау менә Мәскәүгә чам дидең. Синең бизнес Казан белән Ижауда гынамы, яисә Россиянең башка шәһәрләрендә дә барамы? Менә хәзер төбе безнең Ижауда инде. Управление безнең анда все же. Чөнки бу сорауга онытылганча әйтеп китәм. Ни өчен шулай? Ижауда менә бу сотрудниклар белән җиңелрәк. Алар эшчән. Алар кадр табырга әйбәт. Кадрлар табырга, алар кадрлар эшчән алар. Ишәптер. Менә Казан белән сравнивать иткәндә. Әйе. Бу менә шул Ижау турында. Һәм без Чаллыда эшлибез. Менә Казанда инде тагын җибәрәбез. Монда берничә причинасы бар, нигә яңадан җибәргәннең. Мәскәүдә язга Алла бирсә, Питерны җибәргәли, Санкт-Петербург. Менә бу Казанда җибәрелә торган компания, ул нацелен будет на Россию. Ул тиеш 3-4 шәһәр елга җибәрергә Россия буенча. Шундый исәп. Эшмәкәрнең ялы юк инде, шул хоббием бар да, ялың юкмы? Ял итә аласыңмы син? Ял итәргә кыен. Динар, менә синең бу дөньяда иң зур хыялың нәрсә? Син дә бит кеше, син бит робот түгел, син бит кеше. Башың эшләп торса да, күп уйлап тапсаң да. Ну, хыял дип ул частично хыяллар бит инде хәзер эшләнгән. Әйе. Шулай бит анда йорты, машинасы, әйбәт, анда бөтенсе бар. Мин сезгә әйтәмен, сезгә бизнес буенча. Анда личный улар личный калсын. Бизнес буенча ул, что минем компаниялар Россия буенча эшләсен, и не только Россия буенча. Вот. Ничек дип әйтәм, самореализация. Чтобы мин пенсияга чыккачтан, артка булып карагачтан, дип әйтерлек булсын. Сожалетергә уйлап булмасын, сожаление булмасын, что әрәм уздырмадым үземнең гомерне диярлек булсын. Әйе. И ничектер ценность кешегә, үзебезнең продуктта кеше алдау түгел. Кеше алдау эшләсәк, без күп әйберләр эшләр идек. Анда элек игровой автоматлар бар и так далее. Без обязательно нидер ценность бирә тиеш кешегә. Менә синең бу уйлап тапкан роботларын, эшләгән роботларын ул кешенең хезмәтен җиңеләйтәме? Җиңеләйтәчәкме? Әлбәттә, җиңеләйтә инде ул кешенең, ну, бу җиңеләйтә күбрәк, наверное, оптимизация бизнеса беренчедән, иң беренче. Чөнки роботизация дигәндәй бөтен сферага керә инде ул. Ул глобальная проблема на самом деле. Эш буенча кешенең. Шуның өчен ул күбрәк җиңеләйтә безнең бизнеска. Оптимизация для бизнеса. Но нидер җиңеллек менә бу. Шул
мотор колесо дейміз, ішкі жерге, машина жүрмеске, транспортта, бұл корона... Экономика, бензин экономикасын шулай бит инде. Экономия, ол әлбәттә нидер ценность булырга тиеш. Ценности булмаса, аның белән рушетканы не будут пользоваться. Файдасы булмаячак. Туган якка әтине яна кайтарга вакыт табасыңмы? Сирәк кайтыла. Хәзер менә гаилә белән кайтыла сирәгрәк. 3 айга бер, может быть. Үзем Ижау белән Казан арасында яшәргәчтен Кирип чыгаласың. Кирип чыгам. Алар безнең әгәр җирәндә булгач, ул по пути булай. Гаиләгездә башка бармы шундай эшмәкәрләр? Бизнесменнәр. Или синдә генә булганмы? Бу синең конда гына булганмы бу? Гаиләдә безнең смысле нәселдә Нәселдә, менә нәселдә по-моему юк, по-моему. Гаиләдә? Гаиләдә тоже юк. Син бер үзең. Шулай булып чыкты. Динар, шундый зур эшләр башкарасың, әллә нәрсә уйлап табасың. Бу бик күп көч тә сорый, энергия дә сорый. Гомумән, син ял күрмисең. Мин сиңа телим сәламәтлек. Без сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур. Исән сау булыйк. Һәм менә безнең бүгенге тапшыруны караганнан соң, менә безнең нинди татар егете бар икән, бездән мөрәҗәгать итегәл дип әйтүчеләр булса, сез безгә мөрәҗәгать итә аласыз. Без сезне Динар Минәхмәтов белән тоташтырабыз. Килештек? Рәхмәт бик зур. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта эшмәкәр берничә компанияның генераль директоры Динар Заһит улы Минәхмәтов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.